Данлыклы Махмутовлар театраль династиясы вәкилләре Татарстанның халык Рәсейнең от казанган артисты Исламия Махмутова һәм Сөләйлә төркеме солисты Татарстанның от казанган артисты Лэйсэн Махмутова уңыш рецепты, дус тату гаилә серләре хакында сөйләрләр. Бер уңайдан тәмле ризык белән дә сыйларлар. Шимбә көндезге 11-дә ТМТV каналында тәмле корэш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.